Төзүче. Һәр кешенең җылы һәм уңайлы бинада яшисе, уйныйсы, укыйсы һәм эшлисе килә. Йортлар, балалар бакчалары һәм мәктәпләр, кибетләр һәм кафелар, балалар мәйданчыклары һәм зур-зур стадионнар буларның барысында төзүчеләр төзи. Биналар төзү бик катлаулы эш. Аны башкарып чыгу өчен бик күп көч һәм вакыт кирәк. Без биналарны төзүчеләр төзи дип әйтергә күнеккән. Ә чынлыкта бу эшне башкарып чыгу өчен бик күп һөнәр вәкилләре кирәк. Иң элек төзеләчәк бинаның рәсемен ясарга яки төзүчеләр теле белән әйтсәк, сызымын сызырга кирәк. Бу эшне архитекторлар һәм проектировщиклар башкара. Аннары бина төзеләчәк җирне тикшерергә, бина торачак урынны билгеләп куярга кирәк. Моны геодезист эшли. Хәзер инде бульдозер һәм экскаватор йөртүчеләр эшкә кушыла. Алар билгеләнгән җирне казып, бинаның нигезе, фундаменты өчен урын әзерли. Бетончылар фундамент ясый, ташчылар диварлар төзи. Түбә ябучылар бинаны яңгырдан һәм кардан саклый торган җылы түбә белән каплый. Штукатур малярлар диварларны тигезли һәм буй. Балта осталары идән җәя, ишек һәм тәрәзә куя. Электриклар йорт буйлап электр чыбыклары суза. Сантехниклар бинага су үткәргеч һәм җылыту системалары үткәрә. Төзелеш белән инженер төзүче яки прораб җитәкчелек итә. Бу һөнәр вәкилләре төрле ел фасылында теләсә нинди һава торышында эшли. Төзүче булу өчен нык сәламәтлек, зур чыдамлык кирәк. Ә тагын булачак төзүчеләр тырышып укырга, һәр вакыт яңа белемнәр алып торырга тиеш. Кешеләргә матур өйләр, уңайлы балалар бакчалары, якты бүлмәле мәктәпләр төзү бик игелекле һәм кирәкле эш.